Сәүле почта бүлекчәсендә хезмәткәрләрнең көне яңа килгән газета журналларны кабул итүдән башлана. Биредә әниле кызлы Римма Тюлеганова белән Ирина Арсланова хезмәт куя. Бүгенге почтаның хәлен бәясе аның бик өстен түгел инде. Хәзерге вакытта почтада эшләргә бик авыр, халык белән аралашырга тоже бик җиңел түгел. Бу эштә шул авыл халкы тота инде, авыл халкы бик сораганга эшлим. Пенсиядә килеш эшлим инде, байтак җиллар 24 ел буена мин шунда эшлим. Сәүләдә меңнән артык халык яши, күбесе вакытлы матбугат алдыра. Хат ташучыларны һәр йортта туганы килгән кебек каршылыйлар. Пенсия килде? Яңгыр, кор, буран дип тормыйлар, газета журналларны вакытында әбүнәшигә тараталар. Черкасовлар йортында Зәйфуклары район басмасын кадерле кунак кебек көтеп алалар. Газетаны беренче көненнән үк яздыралар. Зәйфукларын күптәннән алабыз. Белмим инде ничә ел чыга, шуннан бирле алабыз. Бер җылда калдырганыбыз юк. Миңа бик ошый, нык интересный. Бүгенге почта хезмәткәрләренең бурычы газета журнал тарату гына түгел, коммуналь хезмәтләр өчен квитанцияләр, пенсия, төрле пособиеләр өләшү дә аларга йөкләнгән. Булардан тыш халыкка товар тәкъдим итеп сатырга да кирәк әле. 8 елдан артык бу эшләрне Ирина Арсланова башкара. Әлеге хезмәтнең бер авырлыгында күрмим, киресенчә горурланып башкарам ди үзе. Почтаны өләшүнең авырлыгы юк, газетлар өләшәм, квитанциялар өләшәм, халык белән аралашам. Аларга һәр әбүнәши кадерле һәм якын. Әниле кызлы кебек тырыш почта хезмәткәрләре булганда, Сәүле халкы газета журналларсыз тормас дигән теләктә калабыз. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.